Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir vakit ziyaratqa кергәч, аның янындагы булган сахабаларга әйтәдер: зираттагы тынычлык һәм зираттагы иминлек сезне алдаламасын. Зираттагы булган тынычлык ул сезне алдаламасын. Чөнки бик күп каберләрдә, бик күп кабер әһелләре кайгыда һәм хәсрәттә дип әйтте. Бик күп кабер әһелләре кайгыда һәм хәсрәттә яталар. Зираттагы булган тынычлык сезне алдаламасын. Каберләрдә яткан күп кабер әһелләренә, ягъни Аллаһ Тәгалә аларга җәза бирә. Шуннан да зиратка кергәч, анда тып-тыныч. Зиратка керәсез, анда бер сүз дә ишетмәйсез. Борынгылар әйтәләр бит, иң яхшы күрше ул зират әһелләре. Чөнки алар бер нәрсә ишетмәй, бер нәрсә күрмәй, бер нәрсә әйтмәй сиңа. Менә ул сезне ди алдаламасын. Шушы тынычлык зираттагы булган, чөнки бик күп кабер әһелләренең алар кайгыда һәм хәсрәттә. Бу сүзләрне ничек аңласам була? Шулай ук галимнәр әйтәләр, менә кешеләрне җирләгәч, бу дөньяда әгәр дә кеше гынахлы булса, ягъни Аллаһ Тәгалә тыйган әйберләрне эшләгән булса, һәм башка гынахларны эшләгән булса, Аллаһ Тәгалә аңа кабердә үк җәзасын бирә. Һәм кешегә һәр көнне иртә белән һәм кич аңа киләчәк урынын күрсәтәләр икән кабердә ятканда. Ягъни иртә белән әгәр дә ул җәннәткә лаек икән, аңа кабердә ятканда һәр көнне күрсәтәләр, иртә белән һәм кич, менә бу синең мәңгелек урының булачак. Ул тәрәзә буламы, ул ишек буламы, ничек анда күрсәтерләр, ничек аңлатырлар, ничек кеше күрер, анысы Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Һәм кичтән, иртә белән һәм кич, әгәр дә ул җәһәннәмгә лаек була икән, аңа шулай ук шушы урынны күрсәтәләр, менә бу синең мәңгелек урының булачак. Җәһәннәм дип күрсәтеп куялар иртә белән һәм кич. Һәм галимнәр әйтәләр, кешеләр әгәр дә 4 нәрсәне үтәсәләр һәм 4 әйбердән тыелсалар, иншалла Аллаһ Тәгалә аларны кабер газабыннан саклар, кабер газабыннан алар котылырлар, әгәр дә 4 әйберне алар үтәсәләр. Һәм беренчесен әйттеләр, ул да булса вакытында үтәргән намаз. Намаз, вакытында үтәргән намаз. Намаз ул безнең диннең бер баганасы. Диннең бер баганасы булып тора. Һәм ул бу дөньяда иң хәерле эшләрдән санала. Хадистә килгәнчә, әйюл әгъмәл афдал, кайсы гамәл иң яхшы һәм иң хәерле? Ас-салату ала вактиха, диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Вакытында үтәргән намаз. Кайсы гамәл иң яхшы бу дөньяда? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: ас-салату ала вактиха, үзенең вакытында укылган намаз. Иртәнге җитте, укыдың. Өйлә җитте, өйләне вакытында укыдың. Икенде җитте, икендене үз вакытында укыдың. Ахшам җитте, ахшамны укыдың, ястүне шулай ук үзенең вакытында укыдың. Калдырмыйча, бер пачкага җыеп кичтән укымыйча, алай түгел, һәрбер намазның үзенең вакыты була, билгеле бер вакыт. Диннең бер баганасы әйткәнебезчә, иң яхшы гамәл бу дөньяда, һәм икенчесе ул гынахларны жуа торган, гынахларны кичерә торган бер гамәл. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә әйтте? Әгәр дә сезнең ишек алдыгыз янында су, шишмә шикелле, елга шикелле агып бара икән, һәм сез шушы елгада көненә 5 тапкыр кыенып чыксагыз, сезнең истегездә, киемнәрегездә берәй инде пешерак каламы дип сорады. Каламы берәй инде пешерак? Сахаба әйттеләр, юк инде, әлбәттә калмый. Һәм ул дәвам итә, менә намаз да шулай ук ди, ул намаз арасындагы булган кичкенә шундый менә хаталар, гынахларны намаз ул жуа.
Иртәнге укыдың, мәсәлән, өйдәгә кадәр 6 сәгать бар хәзер инде. Менә шуның арасында кеше белеп һәм белми берәр нәрсә, кичкенә гөнаһлар, гайбәт сөядеме анда, берәр нәрсә әйттеме ул, алдаладымы, тегесе монысы, менә шундый вак әйберләрне безнең намазларыбыз шуны жуарга сәбәпче булып тора. Монысы менә 3-нчесе булды һәм 4-нчесе хадис менә иң беренче кешене менә кабердән бастыргач, иң беренче аннан сорарлар намаз турында. Иң беренче сорау булачак намаз. Син килдең отчет бирергә, иң беренче синнән сорарлар намазыңны син үтәдеңме яки юкмы. Намазга кеше менә балалар мукәлләф, тәклиф, бәлигъ яшьләренә җитә икән, малайлар ул 13-14 яшьтән алып, фәрештәләр аларның гамәл дәфтәрләрен ачып куялар. Әле ул бала бит инде ул 13-14 яшьлек. Менә шушы вакыттан алып уже кешенең гамәл дәфтәрләре ачыла һәм аңа уже язылып бара бөтен кылган эшләре, гөнаһлар булса, гөнаһлар язалар, намазын укымаса язып куялар, намазын укыса язалар, что намаз үтәлде дип. Менә шушы вакыттан алып уже аның өстенә ул боерыла. Бәлигъ яше җиткәнчә инде. Шуңа күрә балаларны тырышырга кирәк, бәләкәй кичкенә вакыттан ук намазга өйрәтергә. Чөнки шулай резко гына 13 яшьтә бик авыр була аны әйтергә. Әйдә намаз укы, тәһарәт ул бер нәрсә белми, ул аны күрмәде, ул аны ишетмәде. Шуңа күрә кичкенә вакыттан ук балаларны кирәк өйрәтергә намазга. Вот менә иң беренче намаз турында сорарлар. Әгәр дә ди ул гамәл яхшы булыр, ягъни әгәр дә ул намазлары өчен намазларын вакытында үтәп, бөтенесен дә вакытында тулысынча үтәгән булса, менә әгәр дә аңа бөтен шушы намазлары яхшы булса, аның бөтен гамәлләре дә яхшы булачак дип әйтелә. Ягъни кеше намазында нык булса, ул калган эшләрен дә эшләячәк. Калган эшләрен дә ул эшләр дип әйтә. Менә бу беренче гамәл. Әгәр дә кеше аны үтәсә, кабер газапларынан иншалла Аллаһ Тәала саклар. Икенчесе ул да булса садака. Садака дигән сүз ул куллу магруф садака диде пәйгамбәрбез. Куллу магруф садака, бөтен яхшылык ул садака. Халык, авыл халкы гына түгел, шәһәр халкы да бөтен кешеләр садаканы ишеткәч, садака дигән сүзне ишеткәч, алар акча турында сразу башка килә. Шулай бит инде садака. Садака ул акча гына түгел. Менә юлда барасың, юлда берәр нинди таш тора икән, кешегә яки атка яки машинага мишәйтә узып булмаянда, кеше туктый, шушы ташны алып куя яки берәр покрышка ятаганда, юлда асфальт таманда, менә шуны алып куя да ул, булды, җиргә була, менә бу ул аңа язылып куячак садака иттереп. Яхшы киңәш кешегә шулай ул садака. Яхшы киңәш. Һәм инде өченчесе ул әлбәттә акчалата. Садака бирә. Садаканың минимум һәм максимум юк. 10 тәңкәдә садака була. Һәм хадис садака ул бер кашан да малны киметмей. Ягъни кеше хәерче калмас әгәр садака бирсә. Бу икенче гамәл, ягъни садака биреп, садака ягъни бөтен менә шул яхшы эшләр, акчалата, хәтта дин кардәшеңне ачык чырай белән каршы алу. Очрашасың дустың белән, дин кардәшең белән, аны мәшәй матур итеп каршы алу, аннан да баш тартмагыз дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуны эшләп тә баш тартмагыз ди. Аны да эшләгез ди. Өченчесе ул да булса Коръән уку. Аллаһ Тәгаләнең сүзен, Аллаһ Тәгаләнең китабыннан сүрәләр, аятлар уку. Коръән укыгыз, чөнки Коръән кыямәт көнендә аны укыган кеше өчен ул шәфәгатьче булачак. Адвокат булачак, яклаячак ул безне. Бу дөньяда кеше берәйни судебный эшкә эләгә икән, аны яклый торган адвокат була. Шулай бит инде, ул аңа акча түләп. Ә монда Коръән үзе бушка адвокат кыямәт көндә безне яклаучы булачак. Безне яклар иншалла. Шуңа күрә Коръәнне укырга ул хәерле эшләрдән санала һәм иншалла кабердә ул безне кабер газабыннан инде
Коткарыр Аллаһның рәхмәте белән генә булса. Һәм дүртенчесе ул да булса Аллаһ Тәгаләне зикр итү. Аллаһ Тәгаләне зикр итү. Аллаһ Тәгаләне зикр итү дигән сүзне теге Субханалла, Әлхәмдүлиллә, Аллаһу Акбар дип әйтеп кенә түгел. Аллаһны зикр итү, зикр дигән сүз ул русча була поминать, ягъни онытмаска. Аллаһ Тәгаләне онытмаска. Ничек аңларга була Аллаһ Тәгаләне онытмайча? Йөрергә, менә чыгып китәсең урамга, кеше белән очрашасың, аның белән сөйләшәсең, гайбәткә кирип китәсең, тегесен сөйлисең, монысын сөйлисең, 1 минут уза, 5 минут уза, менә син 10 минут сөйләшәсең кеше белән, син бөтен гайбәтләрне сөйләп бетердең, бөтен нәрсә начарлык сүгенеп киттең, менә синең зикр булмады. Бер тамчы да син Аллаһны искә алмадың. Зикр кылу дигән сүзне любой урында, любой мәҗлестә, урамдамы син, дәрестәме син, сәүдә эшләрендәме, һәр вакыт кеше Аллаһ Тәгалә мине күрә, Аллаһ Тәгалә мине бит ишетә. Менә шулай кешеләр белән аралашканда, сәүдә вакытында, өйдә булсынмы, ашаган вакытта булсынмы, һәр вакыт Аллаһ Тәгалә мине ишетә һәм күрә, бөтен әйткән сүзләрне, бөтен эшләгән гамәлләрне, кайда гына очмасам, космоскамы, шахтага төшсәме, Аллаһ Тәгалә һәр вакыт мине ишетә һәм күрә. Менә ул Аллаһны зикр итү, ягъни һәр вакыт Аллаһны истә тоту. Любой эшләрдә. Һәм инде монысы асылы, һәм икенчесе ул да булса зикр кылу, ул дөрестән дә менә шушы аерым зикрләр була, аерым сүзләр була, алар хәдистә килә, аларның бөтенесендә бер җомга хәлбәсенә сыйдырып булмый. Әмма дә ләкин менә мәсәлән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Кәлимәтәни хафифәтәни аля лисан." Бар ди ике сүз, шушы сүзләр ди телгә алар бик җиңел. Хафифәтәни аля лисан, сәкиләтәни фил мизан. Алар ди телгә җиңел, мизанда алар авыр булачак ул сүзләр. Хабибәтәни иләр рахман. Һәм Аллаһ Тәгалә алдында, Аллаһ Тәгалә каршында алар Аллаһ Тәгалә шушы сүзләрне ярата икән. Ягъни телгә җиңел, мизанда авыр Аллаһ Тәгалә яраткан сүзләр Субханаллаһи ва бихамдихи, Субханаллаһи ал-азим. Субханаллаһи ва бихамдихи, Субханаллаһи ал-азим дигән сүзләрне һәр вакыт әйтеп җирергә киңәш ителә. Менә бу дүрт әйберне галимнәр әйттеләр, әгәр дә кеше шуларны эшләсә, ягъни намаз укыса вакытында, яхшы эшләр эшләсә, садака, бөтен изгелекләр, Коръәнне укыса, зикр итсә, ул әзме күпме үзен инде кабер газабыннан саклар. Истә калдымы? Дүрт әйберне истә тотыгыз, яме? Намаз, садака, Коръән һәм зикр. Һәм алар әйттеләр, дүрт әйбердән җирак булыгыз. Дүрт әйбердән җирак булыгыз, кабер әһелләренең ни өчен җәза бирәләр? Менә шушы дүрт әйбердән җирак булсагыз, шушы дүрт әйбердән җирак булсагыз, иншалла кабер газабы булмас. Беренчесе ул да булса ялган сөйләү. Ялган сөйләү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте, дөрестлек ул яхшылыкка китерә, яхшылык ул җәннәткә китерә. Ягъни дөрес сөйләү ул яхшылыкка китерә һәм яхшылык ул җәннәткә китерә. Ялган сөйләү ул гынахка китерә, гынахлар ул утка, ягъни җәһәннәмгә китерә. Шуңа күрә ялган сөйләмәскә кирәк, дөресен генә әйтергә кирәк. Икенчесе ул да булса хыянат итү. Хыянат итү, русча була инде ул измена. Бу инде нәрсәгә кагыла? Беренчедән гаилә әһелләренә, хатынга, ир-атка инде хыянат итмәскә. Һәм хыянат итү ул мунафикларның эштән эш сыйфатының бер сыйфаты булып тора иде. Хыянат итү. Мунафикларның сыйфатларын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтеп китте. Ул да ди берсе иза хаддаса казиба. Әгәр дә ул сөйли, менә мәсәлән мөселман кешесе сөйли, без аны мунафик икәнен белмибез. Чөнки мунафик ул кешенең йөрәгендә була.
ул сөйли, һәм аның сүзе дөрес түгел, ул ялган сөйли. Беренче сыйфаты, монафикның сыйфаты, ул ди сөйләсә, ул ди алдалый, ялган сөйли ди. Икенчесе, әгәр дә аның белән берәр нинди договор төзисең икән, ул үзенең вәгъдәсендә тормый. Нарушать итә инде, сөйләшәсең дә, ул аны үтәми. Һәм өченчесе, ялган шаһидлык. Ягъни әгәр дә берәр нинди судебный нәрсәләр булып китә икән, менә шунда ялган шаһидлык, ягъни ул булмаган нәрсәне сиңа каршы әйтергә мөмкин. Менә ул ди монафикларның сыйфатлары. Өченчесе, гайбәттән җирак булырга кирәк. Ла ядхулул джаннат ан-намам. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, гайбәт сөйләүче ул җәннәткә кермәс. Гайбәт сөйләүче җәннәткә кермәс. Гайбәттән бик авыр тыелырга. Ике кеше очрашса, барбыр кирип китәсең гайбәткә. Монысын сөйли башлыйсың, тегесе ни хәлләр, бу шулай әйткән, тегесе булай әйткән. Шуңа күрә бик авыр аннан тыелырга. Менә шушы гайбәттән сакланырга нәрсә булыша әйтеп киттек, Аллаһ Тәгаләне зикр итү. Очраштың кеше белән, сине Аллаһ Тәгалә күрә, ул сине ишетә, нәрсә син әйтәсең, нәрсә син сөйлисең. Шуңа күрә сакланырга кирәк. Һәм дүртенчесе, ул да булса, кеше хаҗәтне үтәгәндә нәҗистән сакланмаган кеше. Нәҗис. Ягъни, яки ул кеше алдында аны эшләй, яки ул инде үзенең киемнәрен, ягъни чисталыгын бик карамый инде, ягъни. Һәм дөрестән дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт зиратта йөргәндә ике кабергә күрсәтте, ишарә итте. Беренчесен, менә буларның ди икесен дә хәзер ди кабердә Аллаһ Тәгалә җәза бирә икесенә дә. Һәм аннан сорадылар, булар нәрсә эшләгәннәр соң, ни өчен? Ул әйтте, аның берсе ди гайбәт сөйләде, һәм икенчесе нәҗистән сакланмады сүзен. Ягъни киемгә эләктеме, нәрсәме анда. Шуңа күрә менә бу ике гамәл, алар хәдистә турыдан-туры килә. Гайбәт ул бик зур гөнаһ, җәмәгать. Кирәкмәгән нәрсәне сөйләмәскә, яныбызда булмаган кешеләр турында сөйләшмәскә, һәм инде чисталык белән, чисталыкны шулай ук чисталык ул иманның яртысы диләр. Менә шушы нәрсәләрне безгә үтәргә һәм сакланырга барчабызга да Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирсә иде.